Хәерле көн Татарстан, хәерле көн хөрмәтле телевизор караучылар. Бүген 13 май, душәмбе. Студияда сәламнарымны мин Эльза Ахмәтҗанова җиткерәм. Тапшырыбызның иҗат төркеме белән бергә кыска эш атнасында файдалы матур көннәр теләп калабыз. Узып баручы ел Кәрим Тинчурин театры өчен аеруча истәлекле. Чөнки тамашачыларның иң яраткан татар театрының берсе 90-нчы сезонын билгели. Театр бу арада аеруча бай иҗади тормыш белән яши. Бу турда мин Тинчуринчы Татарстанның атказанган артисты Илфак Хафизов белән сөйләшермен. Бүген ул студиябызның кунагы. Хәерле көннәр, исәнмесез, Илфак? Исәнмесез. Тинчурин театры менә әлдән-әле төрле фестивальләрдә катнашып килә. Менә бик тиздән сез бер юлы 3 фестивальдә катнашырга җыенасыз икән. Алай гына да түгел әле, Санкт-Петербург тамашачысы алдында имтихан тотачаксыз. Анда безнең халык ара конкурс булачак, Брянцев исемендәге фестиваль. Анда Рәсәйдән генә түгел, чит төбәкләрдән дә киләчәкләр һәм шулар арасында безнең театрның Ашина спектаклендә сөйләп алганнар. Аның инде авторын әйтеп кирәк Иркаил Зайдулла, режиссеры безнең Илсур Казакбаев дигән егетебез куйды. Уфа егете үзенчәлекле, бик тарихи яктан бай әлеге спектакльне без инде Петербург тамашачыларына җиткерәчәкбез. Тагын бер фестивальгә җыенасыз, бу безнең күрше Мария Эл Республикасында. Анда да күрсәтәчәксез моны? Юк, анда без башка спектакль белән барабыз. Анда инде фин-угор халкыннан чыккан театрлар катнашачак һәм инде без анда алып барачакбыз Карла Коцинның Тинчурин тәрҗемәсендәге Хан кызы Турандык әсәре. Ул бит инде Кытай халкы белән безнең гореф-гадәтләребез үрелгән. Анда бит инде төп каһарман егетебез татар егете. Ул вакытта ук язылганда. Шуңа күрә Ногай татар инде дөресләп әйтеп үтәргә кирәк. Әлеге мәхәббәт тарихын белмәгән кеше юктыр, ул бит инде дөнья күләм танылган әсәр. Аның белән барачакбыз без Ешкаралага, анда уйнап кайтачакбыз. Алла бирсә, Алла бирсә, Алла бирсә. Ал мөхиттә кайнап, рәхәтләнеп бәйрәм итәчәкбез. Менә Ашина сез әйткәнегездә, аның белән без Алла бирсә Мәскәү, Подмосковье дип аталабыз инде, Мәскәү янында. Сергеев Посадка барачакбыз. Анда У Троица дигән фестиваль булачак. Ул да халык ара фестиваль. Анда bir атна дәвамында ялгышмасам 8-ннән 16-сына 6-сына 10 көн икән әле хәтта төрле театрлар килеп катнашачак. Без анда 8-нче июнь көне Алла бирсә Ашинаны уйнаячакбыз, шулай катнашачакбыз. Менә аларны түземсезлек белән көтәбез, чөнки үз казаныбызда кайнау ул рәхәт, халкыбыз өчен җәттәбез. Ләкин Петербургта мәсәлән, анда да бит татарлар бар. Анда да менә Казанга киләләр, андагы татарлар белән очрашабыз. Әле аларның да күптән түгел премьералары үздә, аларның да татар театрлары бар дип әйтик. Тамашачыда таләпчән шунсын да әйтергә кирәк Петербургта. Әлбәттә, алар башка, алар юкка гына Петербургны аны зәвыклы, акыллы башкалабыз дип әйтмиләрдер. Чөнки андагы театрлар, андагы күргәзмәләр бихисап. Ул инде аерым. Инде фестивальләрдән күчеп торык әзрәк дип әйтәсе килә. Бик тиздән Казаныбыз, мәркәзебез зур гына форум кабул итәчәк. Бу Россия Ислам дөньясы форумы. Һәм инде белүемчә, Тинчурин театр шулай ук мәдәни матур гына программа әзерләгән килгән кунакларыбызга. Без әлеге чарадан читтә кала алмадык. 3 спектаклебезне тәкъдим итәчәкбез. Ул да булса Идегәй дастаны, ул безнең тарихыбыз, классикабыз. Икенче көн уйнаячакбыз Хан кызы Турандык һәм 3нче көнне инде без ябачакбыз әлеге матур чараны Ашина спектакле белән. Монда безнең тарихыбыз, халкыбызның асылы, аны сайлап алу да нәкъ менә шушы безнең халкыбызның үзенчәлегеннән тора торгандыр. Идегәйдә бит инде ул безнең дастаныбыз, Ашинада татарлар, Кытайлар мөнәсәбәте һәм Ашина инде үзебезнең 70-нче, 80-нче һәм инде Совет вакытындагы кичергән хәлләр, тәтәрәндергеч язмышларны тасвирлый. Юкка гына түгел, Алла бирсә килгән халыклар бик канәгатьлек кичереп, сокланып кайталар. Шулай дип ышанып калабыз, әйе. Һәм инде менә гаилә елы дип әйтәбез, быел инде узып баручы ел шул кадәр кызыклы программа әзерләгәнсез, күңелле, мавыктыргыч экскурсияләр үземә дә шул кадәр кызыклы булды. Гаиләбез белән барырга җыенабыз, тамашачыларга да сөйләп китәгән. Әлбәттә, килегез. Мин инде үземнең ярдәмчемнән генә күзәтеп алам, чөнки әлеге чарага без җәй буена 3 төрле экскурсия әзерләдек. Алар берсе дә гади карап йөрү генә түгел. Анда сез килеп, иркенләп катнаша аласыз. Мәсәлән, беренчесе театр ул тормыш, театр ул яшәеш дип атала. Ул инде безнең
театрыбызның мирасы, бүйек шәхсебез Кәрим Тинчуринның әйберләре, язган әсәрләре, аның тормыш юлы, хәтта ул яшәештә кулланган әйберләрне күрү мөмкинлеге булачак, аның турында сөйләячәкләр, тотып карау, эшләү, аны белү тарихын күзәтәчәкләр һәм инде әлбәттә ул теге сөйләү форматында гына түгел, аралашу форматында үзенчәлекле булачак. Аннан соң безнең менә кыз алу йоласы бар. Без инде моны махсус нигә әзерләдек? Гаилә елына багышлап, элек-электән бит инде традиция булган безнең татар халкында. Дөрес аңларга кирәк, димләп өйләнешү булган, әйнде теге совет чоры кергәчтен инде кыз алу, выкуп дип атыйбыз русча, шундыйрак чара, ләкин ул да бит төрле халыкның төрлечә, безнеки инде нәкъ менә татарчалаштырылган, татар гореф-гадәтләренә буйсынган кысаларына кергән. Һәм менә анда кем экскурсияга килә икән, аны оештырабыз без, артистлар, төп каһарманнар кияү белән кәләш, кияү ягыннан ярдәмче егетләр, кызлар, кодалар анда үзләре катнашачаклар. Ягъни мәсәлән, әлеге биремнәрне шунда килгән тамашачы үзе үтәчәк. Дуслары белән, анда теге яшерен батырын гына түгел, инде кызыклы ниләр бар, мәсәлән, катыктан ачкыч эзләүләр бар, һәм инде кодалашу бию белән ясыйбыз да, ахырын бик матур, тәмле кияү кыймагы чәйе белән тәмамлыйбыз. Һәм инде ул чәй гади генә булмасын, теге театр булгач, үрнәк булсын өчен татар чәйе безнең элек-электән ничек ясалган, сөтләп, тәмләп, теге башта заварка дибезне кайнатмасын салып, аннары сөт салып, алсу төскә килгәч, көрән төскә килгәч кенә кайнаган су салып, аларны тәмле кияү кыймаклары белән сыйлап чыгарачакбыз. Һәм өченче экскурсия ансы инде тагын да үзенчәлекле, ул безнең оркестрыбыз белән берлектәшләнә. Хәзер исемен генә карап әйтәм, бу ташмаска оркестр буенча сәяхәт икән. Әлеге чаралар әйтергә кирәк, 6 яшьтән өлкәнрәк балалардан башлап китәбез. Оркестр безгә Сәйдәш маршларын, Сәйдәш белән Тинчурин иҗат иткән әсәрләрдән, аның тарихын сөйләячәк һәм шундый мөмкинлек теләгән кеше үзен, әлеге оркестр белән безнең Тинчурин театрының оркестр җитәкчесе Ильяс Камал җитәкле бит инде, ул сезгә үзенең таягын бирә дә, сез шул таяк белән безнең тулайым бер оркестр белән рәхәтләндереп идарә итәсез, дирижер итү мөмкинлеге булачак. Бу инде теге иң соңгы ноктасы, әле аннан башка да күп кенә сораулы, җаваплы, уенлы, мәсәлән, әйтәсез икән, сез нинди көйгә биисебез килә дип әйтсәгез, хәтта алар сезгә шуны уйнап биреп, оркестр ярдәмендә сез вальс әйләнә алачаксыз. Менә шушындый кызык. Килеп кенегезне безнең белән башлаганыгыз өчен бик зур рәхмәт сезгә, Илфах. Фестивальләрдә уңышлы гына чыгыш ясарга насыйп булсын, тамашачы сезне алкышларга күмсен инде. Яңа премьералар көтеп калабыз, яңа чаралар. Бик зур рәхмәт сезгә, уңышлар. Амин, рәхмәт. Тапшыруыбызны серле хәзинә сәхифәсе белән дәвам итәбез. Сәхифә Татарстан Республикасы рәисе каршыдагы татар телен һәм Татарстан Республикасында яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре комиссиясе ярдәмендә әзерләнде. Бүгенге чыгарылыш изүгә багышлана. Изү татар хатын-кызлар киеменең иң төп бизәнү үрнәге. Әлеге күкрәк бизәге музейларда актив өйрәнелә һәм тегү остаханәләрендә заманча төрләрдә кабатлана. Коллекциялар җыючылар арасында да изү зур кызыксыну уята. Изүләрне киң таралган дип әйтә алабыз һәм аларның бүгенге көндә киң кулланышы бар. Һәм хәтта балалар да изүне нәрсә икәнен беләләр, башка бизәнү әйберләренә караганда. Моның белән килешәсезме? Килешәм. Минемчә, бу бик борынгы әйбер. Ул инде баштан күлмәкләргә тегелгән, тукымадан ясалган. Аннары инде ул аерылган күлмәктән. Аның төп максаты күз тидермәскә, хатын-кызның күкрәген сакларга. Менә шуңа күрә, минемчә, ул сакланып калган еллар буе. Барыбер хатын-кыз үзен бизи дә, саклый да, менә шулай итеп үзенең фантазиясын да күрсәтә ала, үзенең байлыгын да. Менә шуңа күрә монда бик күп сәбәпләр булырга мөмкин дисез.
Мин изүләрне бик нык яратам. Һәрбер изүдә аның хуҗасының әз генә аның кул белән дә эшләгән матурлыгы да күренә. Аның беләсезме, психологиясында сизеп була. Кайбер изүләр алар гел алтын, көмеш позументлар ясаганнар. Алар инде хатын кызның байлыгын, бик затлыгын күрсәтергә теләгән кешеләр ясаган инде. Кайбер изүләр алар бик гади, ситсыдан ясалган, бераз гына анда ефәк тасмалар белән. Но алар да бик нәзакәтле, бик тыйнак кына, бик матур иттереп ясалганнар. Гөлсә ханым, без татар хатын-кызларының милли киемнәр арасында күкрәкчәләрнең һәм изүләрнең бар икәнен беләбез. Ә менә алар арасында нинди аермалар бар икән? Менә шул турыда сөйләп китсәгез иде. Безнең Казан арты тарих этнография музееның экспозициясында да, фондларында да татар хатын-кызларының милли киемнәре, күкрәкчәләр һәм изүләр бик күпләп саклана. Иң беренче чиратта мин сезгә күкрәкчә турында аңлатып үтәсем килә. Татар хатын-кызларына элек-электән муен, күкрәк өлешләрен ачык итеп күрсәтеп йөрергә ярамаган. Һәм әлбәттә алар менә күкрәк өлешен каплап тору өчен күлмәкнең эченнән күкрәкчәләр киеп йөри торган булганнар. Күкрәкчәләр гади тукымадан тегелгән. Һәм әлбәттә татар кызының үзенең акыл байлыгы, зәвыгы нәтиҗәсендә бик күп төрле матур күкрәкчәләр тегелгән. Менә монда игътибар итсәгез, алар аны төрле җепләр, матур тасмалар белән бизәгәннәр. Менә монда безнең гомер агачы сурәтләнгән, ул чигеп ясалган, аның тамырлары, ботаклары, агач яфраклары. Шулай ук инде күбрәк безнең татар халкы милли бизәкләрне табигать күренешләреннән, үсемлекләрдән алганнар. Менә монда игътибар итсәгез, ләлә чәчәгенең орнаментларын күреп үтә аласыз. Алар шулай ук менә бизәп, матур итеп ясаганнар. Һәм әлбәттә менә безнең монда кояш символын да күреп үтә аласыз. Игътибар итсәгез, алар менә гади материалдан, тукымадан тегелгән дип әйттек, матур бизәкләр белән бизәлгәннәр һәм әлбәттә аскы як түгел, күбрәк менә шушы өске ягы күренеп торган өлеше матур итеп бизәкләп ясала торган булган. Һәм әлбәттә күкрәкчәләр, тагын бер үк менә монда гомер агачы сурәтләнгән күкрәкчә бар, менә игътибар итсәгез, тамыры, ботаклары, яфраклары, шушындый күкрәкчәләр дә безнең музеебызда саклана. Һәм аларны ике төрле итеп киеп булган, берсе башка муенга бәйләнеп куела торган булган, ә инде монсы кул астыннан да китеп беркетелә торган булган, киелә торган булган. Татар хатын-кызларының күкрәкчәләре, гади генә әйтсәк, алар көрәк формасын күз алдына китергә ярдәм итә һәм гади тукымадан тегелгән. Шулай ук бер генә төрле тукыма түгел, ә берничә тукыманы берләштереп эшләнгән күкрәкчәләрне дә очратырга мөмкин. Төрле кешегә төрле үлчәмдә тегелгән, ябырак, матуррак кешеләргә инде кечерәк дип әйтәсе килә, инде гәүдәлерәк кешеләргә зуррак күкрәкчәләр тегелгән. Һәм әлбәттә күкрәкчәләр бер-берсен кабатламаганнар. Һәр гаиләдәге хатын-кыз үзенә нинди кирәк, ул аны ничек итеп сурәтли алган, күз алдына китерә алган, шулай итеп үзенә матур итеп ясап, кулдан эшләп тегеп кия торган булган. Менә бу әлеге күкрәкчәләр ничәнче елга кадәр кулланышта булган икән? Күкрәкчәләрне 19 гасыр ахырыннан 20 гасыр башына кадәр кигәннәр дип әйтәсем килә. Борынгы макет буенча тегелгән күлмәк, һәм инде аның күкрәгендә төрле чуар карамалардан ясалган изү. Менә мондай күлмәк мишәрләрдә, сиргач мишәрләрендә, ул юле яисә төрләм күлмәк дип атала. Һәм инде аны кияүгә чыккан, беренче ел кияүгә чыккан хатын-кызлар һәм инде бала көтә торган хатыннар кигән. Бу күлмәкнең төсе бик чуар. Монда кызыл да, зәңгәр дә бар. Төрле вак-вак карамалар, алар сары чәчәкләр дә бар. Менә инде алар хатын-кызның исәнлеген сакларга шулай тегелгән. Аларның тегелешләре бик кыен. Каян мин моны беләм, без бу күлмәкләрне үзебез теккән идек. Без Дамир Васильев белән проект истәлек алып барабыз. Шул проект эчендә без инде шундый күлмәкләр дә тегәбез, реконструкция, сиргач мишәрләрен комплексларын реконструировать иттек. Һәм инде
Бу күлмәкләрнең 19 гасырда, 20 гасырның башында кигәндә. Менә инде ничек аны тегәргә, ничек аны тукымаларын сайларга без инде Рәмзия Мөхәммәтованың полевой дневник дип аталган язмаларыннан таптык. Менә бу аның бер рәсеме, тагын бер бар дәфтәр, шунда инде ул бөтен итәкләрне дә, карамаларның ничек урнаштырылганнарын да, нинди тукымалар кулланганын да бөтенесен матур иттереп язган да, ясаган да. Менә шул язмалар буенча без инде менә бу костюмнарны да тектик. Бу костюмнарны тегү бик авыр булды. Менә бу зәңгәр тукыма мәсәлән, ул киндер тукыма, 19 гасырда ясалган киндер тукыма. Мин ул киндер тукыманы буяу табып, үзем төскә мандым. Һәм инде аннары менә бу Советский Союз чорындагы ясалган кумачларны табып, аларның төсләре дә шундый бераз гына ниләгендә теге кояшта бераз гына биткәнрәк төсләр, уңган төсләр. Шуңа күрә инде алар безгә бик килештеләр. Һәм инде менә монда аста итәкләрдә инде без борынгы ситислар табып, аларны бөтенесен шулай матур геометрик орнамент белән тезеп куйдык. Менә бу юле төрләм күлмәк дип атала. Анарсың шунсы да кызыклы, бай булганмы ул, ярлы ханым булганмы ул, барыбер дә үз кулы белән эшләргә тырышкан. Әйе, бөтен изүләр алар үз куллары белән ясалган. Алар инде алынган берәр киндер тукыма, анарга инде тегелгәннәр шундый позумент дип атала, яки галун. Ул инде көмеш, алтын, тимер чыбыклар белән тегелгән бик каты ул үзе. Ялтырап тора, бу чис тартылган инде ул вакыт узгач ул бераз гына шулай тыныклана. Менә инде аларны рәт-рәт теккәннәр, кыйларын бөкләп, бераз гына мөрештеребрәк, шул 4 почмаклыны астын түгәрәкләндереп, аннары инде кыйдан ефәк тасма тигеп куйганнар. 19 гасырның азагы, 20 гасырның башы менә бөтен бу изүләр алар менә шулай шул вакытта ясалган. Тукымалар бик сак чыдый алмыйлар, алар юкка чыгалар. Димәк, менә юкка чыккач, сез буларны ничектер махсус рәвештә сакларга да тиеш булып чыгасыз. Мин инде аларның бик кадерен белеп, бик тырышып саклыйм. Һәр берсенә аерым бер савыт, һәр берсен ике яктан да борынгы сөлгеләр белән каплап, тырналмасын, жыртылмасын өчен шулай итеп саклыйм. Бу бик уникаль. Минем өчен бик кадерле әйберләр. Мондый позументлар да хәзер ясалмый, тасмалар да ясалмый. Бу һәрбер изү ул безнең тарихыбыз. Бүгенгә шулар, мин Эльза Әхмәтҗанова сезнең белән иртәгәгә кадәр саубуллашам. Һәр көнегезне матур фикерләрдән генә башлагыз. Исән, имин булыгыз.